Хәерле көн, Рамил. Хәерле көн. Әйе, бөтенсе дөрес язылган. Мин психолог барысында карап торайым. Мин үзем 62 елда тудым. Бу елда минем юбилей 60 ел. Котлыйбыз. 60 ел. Хәерле гомерләр насыйп булсын, алга таба да. Рәхмәт. Ләкин күпчелегебез шуннан да менә җәй дибез, әйме? Көз дибез, кара көз дип әйттек без, әйме? Аның шулай икәнен беләбез дә инде. Җәй артыннан әлбәттә көз килергә тиеш, көздән соң яңадан кыш килергә тиеш, ул инде закон. Ләкин менә шушы вакытта кешеләр табигый менә шу процесслар артында авыруга сабышалар. Менә көзге, язгы дип әйтәбез, депрессия дип әйтәбез, әйме? Аны сезонлы депрессия дип тә җиртәләр була инде белүемчә. Менә бу сезонлы депрессия миңа калса, ул сезонлы гына булып калмыйча, бик зурайып та китте шикелле соңгы вакытта. Беренчедән, анда яшьләр аның бу депрессияның яшәрде. Яшьләр күп дип әйтәләр, менә больницага барсаң, анда менә бу хастаханәләргә барсаң, анда яшьләр бик күп дип әйтәләр. Икенчедән, бу нәрсәгә бәйле. Яшь буенчамы әлеге дә баягы. Шуннан ират хатын-кызмы, җенес буенчамы, бай яки ярлымы, то есть үзенең тормыш хәле буенча бәйләнә. Бу нәрсәгә бәйле менә бу депрессия дип әйтәбез инде без. Хәзер ул модалы сүзгә әйләнде бу депрессия. Менә монда кирәк ике төрле депрессия бар. Бар депрессивный синдром. Бу вакытта кеше сәбәпсез авырый, сәбәпсез. Сәбәбе дә юк, авырый. Менә бу вакытта кеше безгә килә, кабинетка. Әгәр дә депрессия ситуация аркасында нәрсәдер, сез әйтәсез, көз килде, ситуация хәзер үзегез беләсез нинди. Менә бу вакытта кешенең була реакция, яшүчанлык, күңелсезлек булырга тиеш. Әгәр дә бу ситуация аркасында кешеләрдә бер реакция булмаса, бу проблема. Шуңа күрә, минемчә, озакка китсә, сәбәпсез булса, менә бу вакытта бу шын проблема. Әгәр дә бу депрессия килде китте, монда көтәсең инде адаптация бара. Син карыйсың, качан бетер инде бетер. Но әгәр озакка китсә, шуңа күрә иң мөһиме монда белергә нәрсә? Күңел каян килә? Ихтыярлыктан, җиңүдән. Әгәр дә кеше ихтыярлык белән, җиңү белән яши, мәсәлән, ул белә, что менә бу җиңүдән соң аның күңеле килә. Әгәр дә кешенең, без әйтәбез, рус әйткәндә, эмоциональ ихтыярлык, эмоциональ волевая сфера әйтәбез без. Көчле түгел. Кешенең депрессияләре була. Иң мөһиме менә бу, әйтик, менә ихтыярлыгы, җиңүләре булырга тиеш. Бу сәләт кешедә булса, күңел әкренне килә. Табигать үзенең көчен ала. Әгәр дә азакка китсә, сәбәпсез булса, менә монда уже чынлап психосоматик, баш авырулары, төрле проблемалар бар. Монда уже психотерапевт булырга тиеш. Булай монда миллион способ бар. Ничек менә бу кичкенә депрессияны бетерергә. Менә кичә генә кояш булды бит. Мин азым әйбәт булдымы? Бетте кичә депрессия. Күңел үсте. Бүген кояш бармы? Бүген кояш яңгыр сибелеп тора име? Менә шуңа күрә иртәгә Алла бирсә кояш булыр. Шуңа күрә мин тамашалар әйтәм, көтегез. Кояш барбыр чыгачак. Ансы шулай, ләкин менә монысы сез әйтәсез. Караңгы көннәрдән соң, яңгырлы көннәрдән соң кояш чыга дип. Ләкин безнең кызганыч хакыры телевизорны карасаң, гаджетларны карасаң, анда бердә кояш чыгар шикелле түгел. Анда гел шундый хәбәрләрдән генә тора име. Тегендә фәлән кеше үлгән, монда фәлән хәл булган, монда тагын нәрсә булган, гел күңелсез хәбәрләр, һәм кеше шул хәбәрләрне әйләндерә, һәм әле шуңа килеп истәлә. Без әле яңана үткән кыш грипплары үткәрдек дип уйлыйбыз бит инде. Дуңгыз грипплары, ковид үтте, Аллага шөкер дип утырганда яңадан шикләнгән мобилизация дип килеп керде хәзер име. Һәр вакытта кешегә депрессия өчен сәбәп бар шикелле. Миңа калса күпкә китмәдем. Бу махсус эшләнгән шикелле килеп чыга. Сез менә психолог буларга әйтсәгез иде. Минемчә монда иң мөһиме, мин уже әйттем, иң мөһиме безнең хәзер ниндидер мәгълүмат капкан. Без хәзер мәгълүмат капканына эләктек. Менә бу капканнан төрле кешеләр төрлечә чыга. Менә кайберләр, мин әйтәм, Страус кебек
шумарга, песокка кирәкми. Кирәк күзләрне ачарга, карарга, укырга, белергә нәрсәләр бара. Ситуацияны аңларга. Ситуацияны аңларга. Чөнки бар менә шундый рациональ психотерапия без әйтәбез. Кеше авыры чөнки аның наданлыгы бар, күпне белми. Икенче яктан караганда авыртмыйлар, потому что күп белмиләр инде. Но менә монда белергә кирәк нәрсә бара. Бу беренчесе. Икенчесе оптималь булырга тиеш. Нормаль булырга тиеш, оптимам. Менә карадың бүген ничек булай, аннан соң эш белән шөгыльләнәсең. Виктор Франкл әйтте, ул бит концлагерьда утырды. Ул әйтте, кем без, менә концлагерь узниклары, кем калды, кемдер үлеп китте, кем калды, калды кемнәр. Менә кем җиңүне көтте, җиңүне көтеп утырды. Алар өметләнде шуңа. Өметләнде, алар юкка чыктылар. Кем начарлыкны көтте, юкка чыктылар. Кем эш белән шөгыльләнде, конкрет әйберләр белән яшәде, без калдык. Менә мин калдым концлагерьдә. Аңладыңызмы? Димәк, өметләнергә кирәк һәм эш белән шөгыльләнергә кирәк. Кешенең менә без бүген, мин психотерапевт, мин доцент университет, мин укытам, шулаймы? Сез публицист, шулаймы? Вот. Алар анда үзенең эшен эшлиләр. Һәркемнең үз эше була. Менә без карыйбыз телевизор, аларның тоже эшләре бар. Бөтен кеше бу вакытта һәм шулай карарга кирәк, диме? Һәркем үз эшен башкарады, карарга кирәк. Үзенең эшләгез. Әгәр дә без телевизорда утырып, менә шулай итеп әйтик, менә бу ярсунчанлык белән, күңелсезлек белән утырсак, курку белән утырсак, нәрсә була безнең Россиядә? Бер нәрсә булмый. Бездән хәзер иң мөһиме шөгыльләнү. Менә сез психолог буларак әйтсәгез иде, элегрәк күп идеме ул сезгә килүчеләр, сезнең пациентларыгызды бит безнең ярдәм сорап килүчеләр. Хәзер артымы һәм ул менә бу без сөйләгән әйберләргә бәйлеме, әллә икенче нәрсәгә бәйлеме? Менә мин сразу әйтәм, элекке кеше белмәде бу профессия турында. Хәзер бик күп кешеләр укыйлар. И беләләр нәрсә ул психоанализ. Алар менә киләләр дә беләләр нинди инструмент белән минем белән эшләргә кирәк. Менә проблема язалар психоанализга. Аңсыз процессларны анализлау, аңсыз процессларны анализларга кирәк миңа. Менә шуңа күрә хәзер процент үзгәрде. Чөнки кеше белә психотерапияның файдасын, ул белә, укый, ул кадерли бу сфераны, ышана, не просто ышана. Ул белә фән буенча, ул белә, что ул бик көчле әйбер. Иң мөһиме, менә бу практик психологиясы, психотерапия бу бик көчле сфера. Алар беләләр, шуңа күрә профессионалларны эзлиләр. Бу беренчесе. Менә әйтергә, что элекке менә процент шундый булды кешеләр кайгырулар белән, хәзер шундый юк, шулык проблемалар, алар безнең проблемалар, әйтик менә мәсәлән яшьләр. Менә мин эшлим алкоголизм буенча, депрессиялар буенча, неврозлар буенча, төрле менә бу психосоматик проблемалар. Шул калган яшьләр шул проблема килә, но яшьләрдә хәзер иң мөһиме проблема. Ул аларның эмоциональ яктан ихтыярлыклары юк. Алар бит хәзер әйтик клиповое сознание әйтәбез без. Алар мониторда утырып, аларның ихтыярлыклары юк. Без бит сөйләштек әле генә. Шат күңел күнәшәдән килә, ихтыярлыктан килә, җиңүдән килә. Анда җиңәргә бер нәрсә кирәкме? Бастың да карыйсың. Бастың да карыйсың. Шуңа күрә менә бу процент үсә бара. Шуңа күрә алар эшә башлыйлар. Алар русча әйткәндә менә бу бәхетне чиста бәхетне тилиләр, ихтыярлыксыз. Менә ул булырга җиңел генә бәхет тилешмәкче булалар. Опция. Бастың да алдың, үзең бер нәрсә эшләмәдең. Вот в чем дело. Менә бу бик көчле проблема яшьләрдә. Шуңа күрә алар хәзер менә бу процент үсә. И аддикциялар бара, элемтәгә керү. Алкоголдән, наркотиктан, табакоманиядан, интернеттан, игроманиядан. Менә бу элемтәләр белән мин эшлим.
Вот. Менә бу мин бит элекке алкоголизм, наркотик кына бу. Ахыр интернет зависимость бар. Игромания хәзер бик көчле киләләр. Процент үзгәргән. Хәзер туганнар киләләр, җылылар. Минем малаем кредитларны алган, ставкаларны ясый, квартираны югалтабыз. Нәрсә эшләргә? Шуңа күрә монда мин бик көчле туганнар белән эшлим. Чөнки игромания буенча туганнар белән эшләргә кирәк. Аларның туганнарына, иң якын кешеләрне тәртипне үзгәртергә кирәк. Не игроманның тәртибен үзгәртергә кирәк. Үзләренең тәртибен. Туганнарның тәртибен үзгәртергә. Чөнки алар менә бу опекунстволар акча бирәләр. Ул куркытып ала да ала. Вот. Акча юкка чыга. Менә сез туганнар дип әйттегез, әйме? Шуннан да мин совет заманын тик торгана күздә тотмадым. Совет заманында шуннан да ул менә бу махсус хастаханәләрдә күбрәк хакимияткә каршы чыккан кешеләрне дәвалаганнар дип уйлыйм инде мин күбрәк. Мондай кешеләр алар Менә сез әйткәнчә туганнары арасыннан чыкмагандыр, туганнары ярдәменнән чыкмагандыр. Дин аркасында әдәп әхлак нормалары булган. Менә шуннан чыгарга ярамаган, әме? Бусы ярый ярамый дигән әйберләр бар. Бүген ул ярый ярамыйлар миңа калса юкка чыкты. Бүген ярамый дигән әйбер ярарга әйләнде. Һәм шуның аркасында миңа калса күрше-күршегә җирмәй, әме? Күршенең хәле аңа кызыксындырмый. Анда бик көчле психотерапия. Сөйләшәсең дә җиңеләясең. Җиңеләясең, психологка барасы юк, әме? Әби бабай сиңа үзенең тормышы булганны сөйли дә, ул сиңа тәҗрибәсе белән ортаклаша. Әби бабай юк бүген аның яшәсендә. Чөнки 17 яшькә җитте, чыгып китте үзенең фатиры белән, үзенең яшәү белән, әме? Менә мондай очракта, әлбәттә без шундый заманга туры килдек. Дөрес, менә тыңлагыз әле менә. Кунакка киләләр дә утыралар. Ничек утыралар? Телефонда утырып. Мин бер тапкыр шулай күрдем. 1:20 кунак. Тынычлык утыралар, карыйлар. Аралашу юк, сөйләшү юк. Минемчә хәзер, менә мин тамашаларга әйтәм. Менә кунакка килдегез. Хуҗа зур коробканы чыгара. Бу коробкага бөтен мобильник, смартфонны төшерәсез дә киткәч алмыйсыз. Китмәсә алмыйсыз. Менә тамашаларга әйтәм. Вот так. Шул вакытта гына булса да аралашырга кирәк, әме? Кунакка чакырган вакытта гына булса да. Дөрес. Шуңа күрә сез дөрес сәбәпне әйттегез. Хәзер бу яктан караганда интернет, менә алар сөйләшәләр бит анда хәзер. Вот, нәрсәгә миңа бабай кирәк, нәрсәгә әни кирәк, әти кирәк. Менә мин монда эш бөтенсен юк. Менә шун сөйләшүдә бар шундый көчле кыйммәтләр, бу кыйммәтләр интернетта табып булмый. Менә мин сезне үзем күрәм хәзер, күзгә карыйм. Энергетика бит ул. А интернет аша, WhatsApp буенча без сөйләштек, братна. Ну это нәрсәмдә. Беренче. Анда ялганмы, юкмы икән белеп булмаган да нәрсә дә, әйме? Шулай да менә клиентларыгыз арасында мен әйттек бит әле без, әгәрдә кеше әдәп әхлак кагыйдәләрен бозмаса дип әйттек, ләкин заманы белән үзгәрә, анда кыйммәтләр үзгәрә, кызганча каршы. Динне онытмаган. Дин бит инде шул әдәп әхлак дөресрәге безнең диннән алынган алар, әйе. Менә шу диндәге булган кешеләр еш киләләр, әллә алар миңа калса якланганракмы бу мәсьәләдән? Юк. Менә фәлсәфи яктан, психологик яктан бик күп белемнәр именно диндән килде. Кораннан килде бик күп. Дин кешеләре киләләр, алар белән мин эшлим. Чөнки дин булыша, но бар шундый проблемалар, кайда кайда дин белән генә булышырга файдасы юк. Кеше тормышның гомернең мәгънәсен югалта. Менә бу кыйммәтләр белән элемтәне югалта, и бу аркасында аның депрессия башлады. Менә бу вакытта дин булыша, ул кешегә кайсы вакытта бу мәгънәне бирә. Нәрсәгә яшәргә, нәрсәгә син монда яшисең? Бу бик тирән мәгънә. Нәрсәгә син монда йөрисең? Нинди дөнья сине көтте бит. Мин азим сине дөнья көтте. Миссия белән җибәрде сине бу дөньяга. Нәрсә булса, вазифа белән җибәрде сине. Үзеңнең эшеңне башкарырга дип. Икенче яктан бар мәгънә менә бу. Кыйммәтләр. Менә минем кыйммәтләр бар. Без утырабыз, кояш, менә яшәү, мәгънәле тормыш бар. Бу тоже мәгънәле тормыш. Шуннан да фәлсәфи сорауларга кирип киттек, ләкин тапшыруыбыз вакыты чикле. Аның азагына якынлаштык. Шуңа күрә Марсель Пруст сорауларына күчәбез сезгә. Сезнең үзегезнең төп сыйфатыгыз? Иҗади. Менә мин кабинетта утырам, кабинетта кабул итәм, китаплар язам, фән белән шөгыльләнәм, иҗади. Фән иҗади, сәнгать иҗадисе.
һәм иҗади тормыш. Иҗади тормыш. Әйе. Иратлардагы сез югары бәяле торган сыйфатлар нинди? Җаваплылык, Хатын-кызлардагы? нәфислек, Тормышта иң сөймәгән нәрсәгез? авантюризм, аферизм. Сезнең өчен иң зур бәхет нәрсә ул? Иң мөһим бәхет бу беренчесе үзенең яхшы хис итү, сәламәтлегем. Әгәр дә ул булса, мин дөньяда да күрәм, и якын кешеләрнең сәламәтлеге. Вот иң мөһиме. Ул булмаса, бер нәрсә булмады. Амин, шулай булсын. Һәр кайсыбызга да, сезнең туганнарыгызга, сезнең үзегезгә дә һәм тамашачыларыбызга да шулай булсын. Исәнлектә, саулыкта күрешергә насыйп булсын. Минем авыруларымның эчтән бере клиник невроздан түгел, тормышларының мәгънәсезлегеннән һәм күңел бушлыгыннан изәчегә ди. Менә бүгенге кунагыбыз да һәм бер табиб та. Шундыйлардан булмасагы дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик.